яратам дип, сиңа әйтим микән? Әллә инде көтик вакытны? Тормышымда ялгышырмын кебек. Яратсам мин башка гашыйкмын. Чынлап кирәк икән сөйләре, булмый икән хисләрдә уйнап. Кемгә әйтсәм дә мин яратам дип, ә йөрәкне булмый шул алдап. Мәхәббәтем синдә булган икән, бары хыялларым алдаган. Син минеке буласыңны сизәм, минем сөю ярату булган. Яратышып яшигәле бергә, сөюләрне саклап бу җирдә. Яратышкан ике яшь йөрәкне аера алмаслар бит гомергә. Фәнил Ахунҗан, булмый алдап.